Город на Волге в преддверии 81-й годовщины битвы под Сталинградом в эти дни традиционно становится местом особого притяжения. В Волгоград приезжают гости и официальные делегации из разных регионов. Так, в Лавлинском районе сегодня побывали представители Республики Татарстан. В хуторе Широков они посетили братскую могилу. Совсем недавно стали известны новые подробности о захороненных в ней героях. Все подробности в репортаже Андрея Метлина. Хутор Широков – лишь одна из точек на огромной карте легендарного Сталинградского сражения. Здесь, в братской могиле, захоронены останки 275 красноармейцев. Они были уроженцами самых разных территорий, регионов и республик большой страны. Все как один, единой силой они встали на борьбу с общим врагом. Повсюду на Сталинградской земле, даже в небольших населенных пунктах, свято чтут подвиг защитников. В преддверии 81-й годовщины победы в битве на Волге к захоронениям и мемориалам потомки поколения победителей несут цветы. Они с честью выполнили свой воинский долг. Они отдали свои жизни за наше настоящее и будущее. И мы должны об этом помнить. И мы обязательно победим. Вечная память героям. В 1942 году оборону в этих местах несла 39-я гвардейская дивизия. В середине августа бойцы заняли позиции в районе Трехостровской, где располагался командный пункт дивизии. Сюда был нацелен удар 3 немецких дивизий, 2 пехотных и 1 танковой. И именно здесь гитлеровцы намеревались одним махом переправиться через Дон. В таком случае дорога на Сталинград была бы открыта. Планы противника серьезно скорректировали советские войска. В хуторе Широков в те дни располагался военный госпиталь. У мужа была тетка, она вот нам рассказывала. Тут вот этот вот, откуда образовалась вот эта братская могила. Тут сначала был небольшой список, и памятничек не очень большой. Сейчас вот и памятник большой, и плита у нас больше стала, там список увеличился. Но по словам ее, вот как вот нам она рассказывала, тут был госпиталь. Много было погибших. Они вот еще детьми были. Она была 29-го года рождения. И вот она рассказывала, они бегали туда, помогали детьми. Там бинтов не было же. Они вот стирали там то ухаживали за ранеными. Братская могила в населенном пункте находится уже много десятилетий, но совсем недавно, благодаря тщательной работе с архивами, в общий список удалось внести новые имена. Шейхрази Арсланович Арсланов, Садыков Гариф Каримович и Ермолай Краснощеков. Все они уроженцы Татарстана. Эти бойцы теперь не в списках пропавших без вести, а их родственники имеют возможность посетить могилу предков. Когда 9 мая 1945 года была объявлена Великая Победа, конечно, несмотря на эти потери, мы очень сильно радовались, но прекрасно понимали, что победа всегда будет за нами. И для того, чтобы победить, все как одно единое целое работали, воевали. Тыл, передовая, партизанские отряды, подпольщики, о которых мы иногда тоже забываем, это было одно целое единое, день за днем. Для делегации Татарстана эта поездка в преддверии годовщины Сталинградской победы имеет особое значение. А для некоторых участников это еще и личная история. Василь Шейхразиев, заместитель премьер-министра Республики Татарстан, совсем недавно узнал, что здесь, в братской могиле, покоятся останки его деда Шейхразия Арслановича Арсланова. Долгие годы семья ничего не знала о своем герое, кроме сухой фразы «пропал без вести». Теперь все изменилось. Выяснилось, что боец был призван в 1941 году, попал в 120-й гвардейский стрелковый полк в составе легендарной 39-й гвардейской дивизии. Появление могилы, куда можно приехать, где можно уже и помолиться, вспомнить, это и великое счастье, и великая гордость. И хочу сказать огромные слова благодарности всем, кто нам это помогли. В ближайшее время я постараюсь собрать всех близких, кто по роду нашего отца или там мамы, донести вот эту информацию. И, конечно, желание будет, чтобы большой семьей мы сюда на первый раз приехали, а потом уже все, что связано будет с Волгоградом, время от времени и по служебным
по личному мы здесь будем пересекаться, встречаться, молиться. Участие в Сталинградской битве принимали все народы Советского Союза. Неоценимый вклад внесли и уроженцы Татарстана. В общей сложности около 50 тысяч бойцов. Подвиг каждого невозможно переоценить. Только общими усилиями стала возможна победа в самой страшной войне в истории. Андрей Метлин, Александр Шарашов, Вести, Волгоград из Иловлинского района. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерәбез. Бүген безнең программада. Ел нәтиҗәләре һәм киләчәккә планнар. Волгоградта Көньяк федераль бүлгесе очрашуы узды. Хөрмәтле коллегаларым, ачуланмагыз, әйбит. Әмма дә ләкин татар җәмәгатьләренең лидерлары татарча сөйли белергә тиеш. Шушында чыгып, ярты чыгышны булса да, кәкере-мәкере булса да, уялык булса да татарча сөйләргә кирәк. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиевның федераль бүлгеләргә эш сәфәре дәвам итә. Бүген юлыбыз Волгоград өлкәсенә. Биредә Көньяк федераль бүлгесе татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашу узды. Утырышта 2023 елга нәтиҗәләр ясалды һәм 2024 елга планнар билгеләнде. Вакыйга урынында үз хәбәрчеләребез эшләде. Волгоград өлкәсенә булган эшлекле сәфәр истәлекле датага туры килде. Моннан 81 ел элек 1943 елның 2 февралендә Сталинград сугышы тәмамлана. Республикабыз вәкилләре Волгоград губернаторы Андрей Бочаров белән Дон аллеясендәге мәңгелек утка чәчәкләр куйды. Сталинград сугышы 200 көн һәм төн дәвамында барган канкойгыч мәхшәр. Бөек ватан сугышының иң мөһим һәм иң зур бәрелеше. Ул 100 000 квадрат метр мәйданга сузыла. Ә Мамай курганы 1942-1943 елларда Сталинград сугышы вакытында булган каты бәрелешләр урыны. Бүген биредә Сталинград сугышы каһарманнарына ватан ана чакра төп һәйкәле белән мемориаль комплекс урнашкан. Мамай курганында берничә туганнар каберлеге һәм шәхси каберләр бар. Бөтенесе 35 000 кеше күмелгән. Билгеле булганча, Сталинград өчен сугышта ТАССРдан 50 000-нән артык кеше көрәшә. Аларның 22 000-нән артыгы шушы яуда ятып кала. Биредә Волгоградта һәлак булган татарстанлылар хөрмәтенә куелган истәлек тактасы да бар. Ул Мамай курганында 2015 елда ачыла. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Бүгенге көн тагын бер вакыйга белән истәлекле булды. Волгоград өлкәсенең Широков хуторында тагын бер татар солдаты Шәйхрази Арсланов исеме мәңгеләштерелде. Аның исеме туганнар кабере өстендәге һәйкәлгә уелды. Ул шушы җирләрдә Сталинград өчен барган сугышта һәлак булган. Кто-то один из мудрецов в свое время сказал, что Соңгы солдат җирләмичә сугыш бетми дигән гыйбарә бар. Бу шул сүзләргә дәлил. Без үзебезнекеләрне ташламыйбыз, ташламадык та. Күреп торасыз, 81 елдан соң да батырларыбызны данлау дәвам итә. Инде Көньяк федераль бүлгесе татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашуга күчик. Ул Волгоград өлкәсе халык иҗаты үзәгендә башланып китте. Бүген Волгоград өлкәсендә 23 000 милләттәшебез гомер кичерә. 6 татар авылы бар. Халыкның милли үзаңы көчле. 20 ел дәвамында халык сүзе дигән татар газетасы чыга. Волгоградның 2 урамы Муса Җәлил һәм Габдулла Тукай исемнәрен йөртә. Якшәмбе мәктәпләре бар. Олылар һәм балалар өчен ансамбльләр эшли. Һәр ел сайын Сабан туйлары өлкә дәрәҗәсендә уза. Татары населяют Волгоградскую область. Татарлар Волгоградта инде 250 елдан артык гомер кичерә. Күбесе чыгышлары белән Саратау, Пенза, Ульяновск, Татарстаннан. Татар оешмасы 1989 елда барлыкка килде. 10 елдан соң ул Волгоград өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте дип үзгәртелде. Адыгейдагы милләттәшләребез турында Юнус Хәйров сөйләде. Әлеге төбәктә 2 татар авылы бар. Дуслык татар оешмасы 1991 елдан эшли. Хәзерге вакытта бер 50 кеше актив бар. Бөтенебез тырышабыз, татар мәдәниятен күрсәтергә. Хотелось бы насчет Сабантуя тоже, чтобы оно же на территории Республики Адыгея уже 20 лет не было Сабантуя.
хотелось бы, чтобы провести. Әміне Әстерхан өлкәсенең сабан туйлар үткәрү буенча тәҗрибәсе зур. 2023 елда аларда узган Бөтен Россия авыл сабан туенда 64 мең кеше катнашкан. Еще одной особенностью нашего Сабан туй белән бергә халык сәнгате осталары катнашында фәнни-гамәли конференцияда үткәрдек. Конференцияда 300-дән артык кеше катнашты. Сабан туй эш мәйданында булсын иде дигән теләктәбез. Әстерханда Дуслык татар иҗтимагый оешмасы 35 ел дәвамында уңышлы гына эшли. Максатыбыз татарлыгыбызны саклау, милли үзаңны югалтмау диялар. Шуның için бездә инде бик күп эшләрне алып барабыз. Балалар үзләренең телен белсеннәр. Бездә берничә мәктәптә бер мәктәп бездә Габдулла Тукай исемендә татарча телен 1-нче класстан 11-нче класска өйрәнә башладылар. Ростов өлкәсендә 5 ел дәвамында татар якшәмбе мәктәбе эшли. Бүген анда 35 бала белем ала. Җирле радиода татар теле дигән проект эшләгәннәр. Һәр юнәлештә дә үзебез үрнәк күрсәтергә тиеш дигән фикердә Ростов өлкәсе вәкиле Марсель Бәдгатдинов. Ана телебезне онытып бару һәм кулланмау безнең өчен бик зур бәла. Менә бүген шушы җыелышта да хөрмәтле коллегаларым, ачуланмагыз, әйбит. Әмма да ләкин татар җәмәгатьләренең лидерлары татарча сөйли белергә тиеш. Шушында чыгып, ярты чыгышны булса да, кәкере-мәкере булса да, уялык булса да татарча сөйләргә кирәк. Васил Габдулгазович, безнең киләсе елда, менә 24нче елда ана телләрен саклау үзәге Каюм Насыйри үзәгенең бүлекчәсе ачылырга дигән без тәкъдим белән чыккан һәм министр артында бездә хат бар. 23нче елда Азербайҗанда, 24нче елда Ростовта ачабыз дигән. Моның өчен безнең татар үзәгендә бүтән мөмкинчелекләр бар. Бүтән мөмкинчелекләр бар. Һәм дә инде 2 укытучыбыз бар. Бүгенге көндә мин хәзер монда килер алдыннан гына элемтәгә чыгып сөйләштем дә, артка бирә башладылар. Артка бирә башладылар, чөнки шундый тәкъдимнәр бар, СНГ илләрендә күбрәк ачырга дигән. Сездән бу турыда ярдәм сорыйсыбыз килә, әзрәк ничек бу хәлне уңай якка хәл итәргә икән? Бер-бергез белән сөйләшеп, аралашып, син моны ничек эшлисең, миңа бусын эшлим менә. Каян табарга, әсбаб табарга, сабан туй ничек үтәргә дигән бөтен нәрсә белән. Ну бу әсбаблар турында мин әйтәм инде үзебезнең Марсель дуска да, әгәр дә бүгенге көннән башлап тагын әсбаблар сорап әйтә башлыйлар икән, я это уже буду воспринимать как недоработку руководителя, потому что мы уже несколько лет назад приняли человека в должности заместителя руководителя исполкома Всемирного конгресса татар. Хазранда Разиль Ринатович работает. Ежегодно на 3 миллиона мы выпускаем учебники и раздаем их по всем федеральным округам. И поэтому спокойно пишите заявку. Татар оешмалары вәкилләренең чыгышларына йомгак ясап, Милли шура рәисе делегатларны җирле хакимият белән эшләргә чакырды. Шулай ук татар оешмаларына диния нәзарәтләре, эшкуарлар белән тыгыз бәйләнеш булдырырга кирәклеген ассызыклады. Чара концерт программасы белән дәвам итте. Шулай ук милләттәшләребез Бөтен дөнья татар конгрессының татар милләтенә күрсәткән улы хезмәтләре өчен медальләре, мактау грамоталары белән бүләкләнделәр. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Волгоград өлкәсе. Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыру үзенең эшен башлап җибәрә. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы вакыйгалар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Безнең чыгарылышта Волгоградта татар авыллары. Бездә кружок. 120 бала йөриләр. Кайсылары әти-әни сөйли алмыйдылар. Хәзер урам буенда баралар, күрешәләр. Исәмнесез, уже яхшы, уже киңәндерә. Волгоград өлкәсенә булган сәфәребезне дәвам итәбез. Бу төбәктә 24 мең милләттәшебез гомер кичерә. 6 татар авылы бар. Бүген сезне Мәләй, Кече Чапыр авылларында яшәүче милләттәшләребез белән таныштырырбыз. Сүз үз хәбәрчеләребезгә.
Муса Жалил дигәнгә татар халкы. Татар халкы дигәндә Муса Жалилне күз алдына китерә. Волгоград өлкәсенең татар авылларына сәяхәт Бөтен дөнья татар конгрессының федераль бүлгеләргә булган эшлекле сәфәре кысаларында оештырылды. Без хәзер Волгоград шәһәреннән 66 чакрым ераклыкта урнашкан Мәләй авылында. Биредә кунакларны мәктәп каршындагы каһарман шагыйрь Муса Жалилгә куелган һәйкәл янында каршы алдылар. Муса Жалилгә бюст Мәләй авылында 2021 елда ачыла. Мәләй авылы тарихы 1865 елдан. Аны Пенза губерниясеннән күченеп килгән татарлар нигезли. Бүген салада 1000-нән артык кеше гомер кичерә. Авылда тормыш итәр өчен барлык шартларда тудырылган. Мәчетләре эшли, мәктәпләре бар, әмма татар теле укытылмый, факультатив буларак кына бирелә. Балаларның да, әти-әниләрнең дә телне өйрәнүгә омтылышлары зур ди мөгаллимнәр. Бераз генә вот начальный ниләрен бирәләбез. Мин үзем укыттым ничә ел. Кружок кебектә, факультатив иде татарского языка, культуры, истории. Но специалистлар юк. Шын татарча кашан китә грамматика и шундый авырдрак затлар без уже итәлмибез. Ә менә балалар бакчасы әле 10 ел гына эшли икән, бирегә сабыйлар 3 яшьтән кабул ителә. Как тебя зовут? Соня. У тебя папа, мама как зовут? Папа Антон, мама Жанна. Бездә авылда бар смешанный семьялар, поэтому вот шунда бездә проблема бар. Кашанланнар татар телендә сөйләмиләр. Вот шуннан без тырышабыз да садикта бездә кружок бар шунда. Касында рәтәбез ланнарны беразна татарча сөйләргә. Шуның өчен без ясыйбыз бөтен затланнар өчен уеннар, уйныбыз сүзләре белән тырышабыз татарча сөйләргә. Рәтәбез традициялар татарскиларны ланнарга. Мәләй авылын калдырып юлыбызны дәвам иттерәбез. Волгоградтан 4 кенә чакрым ераклыктагы кече Чапур авылына. Әлеге татар саласы 1785 елда нигезләнә. Бүген биредә Казан, Пенза якларыннан булган татарларның нәсел дәвамчылары гомер итә. Авылда 1000-гә якын кеше яши, халык шәһәргә йөреп эшли. Бакча тота, яшелчә үстерә. Авылда тормыш өчен барлык шартларда тудырылган. Клуб, дәүләт бюджетында торган бик яхшы Туган як музее, татар мәдәни этнография үзәге, китапханә эшли. Мәктәпләре генә юк. Заманында бу авылда 2 белем йорты булган. Аларда 1949 елга кадәр бары тик татарча гына укытканнар. Ләкин милләттәшләребез балаларга ана телен өйрәтүнең җаен тапканнар. Бездә кружок, Сальфира Назимовна рәтәланнарны тырыша. 20 бала йөриләр. Кайсылары әти-әни сөйли алмыйдылар, белмәйдиләр, затуанды әти-әни. Хәзер урам буенда баралар, күрешәләр. Исәмнесез, уже яхшы, уже киңәндерә. Үзебез бераз генә пустили инде бераз ибәрик. Волгоград өлкәсенең һәм Түбән Идел буеның иң борынгы мәчете дә кече Чапурда. Мәчет Екатерина II рөхсәте белән төзелгән. Төзелеш 1760 елның февралендә башланган. Мәчет бер вакытта да ябылмаган. Бөек Ватан сугышы елларында 1942 елның 6 һәм 23 августларында Алман гаскәре кече Чапур авылын бомбага тоткан. Авыл йортлары җимерелеп, янып, юкка чыккан. Әмма борынгы Аллаһ йорты исән калган. Birde мясорубкaydı. Мәчет, ilki birde bütün zıbalar, neler yanıp bittiler de мәчет kaldı. Школ kalgan bir то что Allah Всевышнему совета. Мәчет kaldı, ни снаряд, ни бомба береге ләкмәде. Бүген гыйбадәтханәнең телне, милләтне саклауга керткән өлеше дә зур. Татар теле саклаудан без җомганда татар телендә үткәрәбез монда. Яннан инде тәрҗемә итәбез урыс теленә. Потому что күп кешеләр инде аңлап бетерми татар телен. Шуның өчен инде без инде вынуждены татар телен тәрҗемә итәбез урыс теленә. Но иң беренчедән татар телендә сөйләйбез җомганы, аннан соң инде тәрҗемә итәбез. Кече Чапур авылы Волгоград өлкәсенең мәдәни үзәге дип әйтсәк, шулай ук ялгыш булмас. Авылда даими рәвештә Волгоград өлкәсенең өлкә сабантуе уздырыла. 2014 елда Кече Чапур 5-нче авыл сабантуенда кабул итеп алган иде. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, татарлар, Волгоград өлкәсе.